Кыш ул битне өшөтөрдөй, зәмзәхир солкыннарга, бураннарга бик бой. Шын кышны билгеле инде урманда гына очратырга була. Бүтүн дөньяда матурлык, сихри тынлык дисәм юк икән. Әнә безнең кызлар салкын дип тормаган. Йөзләре алсу, оклыкка соклана-соклана саф һавада чаңгы шуалар. Сәлемсез Замира ханым. Менә очрашуыма бик шатмын. Кая килеп чыктыгыз әле сез? Менә көн сайын шуларга чыгам бит мин. Йөгергә чыктыгыз менә. Мин дә менә чаңгыда йөрүмен дип чыккан инде әле. Прокатны эшләмәй. Менә шуңа күрә инде хотя бы бу кышкы матурлыкны карап йөрим әле дип чыктым менә. Софасы бар. Бигрәк матур бит, искиткеч. Бигрәк матур. Мин яратам табигатьне. Эшләрегез ничек барасына Замира ханым? Лагерга әзерләнәсезме җәйге лагерга? Әле кыш уртасы гына бит инсия. Җәйге лагер турында сезгә әйтәрәк түгелмесең? Шонаңны җәйдән, арбаны кыштан әзерләдегез. Шулай дөрес сез әйтәсез. Менә сезнең шикелле лагер турында сүз башлаучылар бар инде. Әле менә кичә генә директор белән үзегез сөйләшеп утырды. Мин инде быел мәйтәм эшли алмам инде, лагер үткәрмәм инде дип тора идем дә. Юк әле эшлисе булар ахрысы, чөнки балалар да, әти-әниләр дә бик көтәләр бит шушы лагерны. Аптырыйм инде ул балаларга шул лагер дип шул хәтле сагынып, заргып көтәләр аны. Менә әйтерсең шул лагерда гына яшиләр кебек. Кайтарып җибәреп булмый аларны аннан. Инде әти-әниләре бер көнгә килеп алмакчы булсалар да, әти-әни зинһар килә күрмәгез, безгә монда бик күңелле кайтмыйбыз дип килә торалар. Балалар белән бик күп еллар эшлисез бит инде сез әйбет. Шулай да ничә ел булган инде эш стажыгызга? Илсия, 17 ел була инде менә бу ел. Бер дә уйламаган идем шуның кадәр эшләрмен дип. Безнең системада эшләү бик җиңел түгел бит ул. Менә яшьләр киләләр дә, иң күп дигәндә 3 ел эшлиләр дә китәләр. Мин инде менә 17 ел эшлим. Үзем дә гаҗәпләнәм. Башта заман яшьләр үзәгендә башладык бит инде без бу эшне. Ул вакытта ничек эшләргә икәнен дә аңламый идек. Менә шул милли күтәрелеш еллары иде бит инде ул. Татар балалар бакчалары, татар мәктәпләре ачылган вакыт иде. Менә шушындый татар яшьләр өчен дә бер клуб кирәк дигәч, башланган эш иде инде бу. Менә 1-2 кешедән башланган клуб, хәзер инде клубыбыз да бар, лагерыбыз да бар. Татар яшьләре форумы дип аерым яшьләр өчен җыела торган җыеныбыз да бар, безнең хәзер төрле проектларыбыз бар. Шактый эшләр эшлибез, Аллага шөкер. Шушы еллар дәвамында инде без үткәргән дискотекаларның исәбе саны юк. Кызыгыз Регинаның хәлләрен ничексең? Сессияда дип беләм. Сез хәбәрдар, чынлап та ул сессиядә. Менә мизгелнең бөтен эшләре әлегә үземә калды. Регина бит безнең Казан мәдәният сәнгать университетында укый. Ул башта Алабугада укыган иде, татар режиссерысы бүлегендә. Хәзер менә Казанда укуын дәвам итә. Үзегез беләсез, минем балалар бит гаиләбез катнаш булса да, безнең балалар бик татар җанлы балалар. Аллага шөкер инде, аның белән күпмедер дәрәҗәдә горурлана да алам. Менә ул да татар режиссерысы бүлеген сайлады. Хәзерге вакытта Казанда укып ята. Икенче кызым Эльвира минем шулай ук татар теле укытучысы. Хәзер инде әлбәттә башка һөнәр буенча эшли. Менә шулай Софуада йөрүегезнең нәтиҗәседер инде. Бер дә картаймысыз Замира ханым. Шундый да яшь, шундый да матур күренәсез әле. Берәр сире бардыр мөгаен тагын? Әллә ни серләре юк инде аның. Мин иң төп сире шул яшьләр белән эшләүдәдер дип уйлыйм аны. Менә һәр вакыт хәрәкәттә, һәр вакыт эштә. Көндез дә, төндә дә безнең эшең биткәне юк. Төннәр буе дискотекаларда йөргәч, яшьләр белән лагерларда ял итеп йөргәч, картаярга вакыт юк инде. Һәр кешенең сәламәт буласы килә инде сия. Ул бит эшләгән җирдә дә сәламәт кеше кирәк, гаиләдә дә сәламәт булу кирәк. Гомумән сәламәтлек иң зур байлык ул. Менә шуларны аңлаган кеше нәрсәдә булса эшләргә тырыша. Мин инде үземчә бер юл сайладым дип әйтим. Менә инде күп еллар, бер 15 еллар бардыр мин салкын су белән кыйнам. Һәр иртәдә ишек алдына чыгам да, басам да, сәламәтлек сорап, үземә, якыннарыма сәламәтлек сорап, салкын су белән кыйнап керәм. Менә яшисләр килеп китә инде шул вакытта. Менә бит, әйдәгез әле атлыйк әзрәк шуйык. Бүген тундра 25 градус салкын диделәр. Сизелә салкын икән. Шулай да менә ул балаларның тел буенча әйткәндә нәтиҗәсе бармы соң? Алар соңнан татарча сөйләшәме? Илсия, белсәгез иде, сез менә мин әти-әниләр белән элемтәдә торам бит, әйме? Алар әйтәләр инде бөтенсен сөйлиләр. Менә нәрсә булган ул минем малайга дип уйлыйбыз диләр. Лагерга барганчы бер телевизордан татарча тапшыру булса, уларны сүндереп куя торган иде. Татарча тапшыру булса, радиодан уларны тыңламый торган иде дип әйтәләр инде. Менә лагердан кайткач, үзебез дә аптырыйбыз. Ул безнең татарча тапшырулар карый башлый.
туганнары белән татарча исәнләшеп сөйләшә башлыйлар. Менә шул хәтле шатланып миңа шалтыраталар әтиләр. Менә шул нәтиҗә дип уйлыйм инде мин. Менә минем дә игътибар иткәнем бар. Урамда барганда булсынмы, менә шулай ял иткәндә, мәктәп ишек алларында булсынмы, шулай ук менә автобусларда, маршрут автобусларында балалар бер-берсе белән татарча аралашып сөйләшеп баралар. Ул менә ничектер шундый күңелгә рәхәт, үзең дә үзеннән үзе сокланып куясың. Хәзер уялмыйлар бит, сөйләшәләр дип уйлап куясың. Әйе. Чөнки беләсезме, татар гаиләсендә үскән бала, ул барыбер үзенең менә телен, мәдәниятен, менә йолаларын ул үзенә сеңдереп үсергә тиеш. Чөнки әгәр дә ул аларны белмәсә, ул үскәч, менә үзенең гаиләсе булгач, балалары булгач, ул бит аны өйрәтә алмаячак. Менә безнең эшебез нәкъ шуңа юнәлдерелгәндә. Әле менә хәзер кайтырга ашыгам. Сезнең өйдә гаилә альбомы бармы? Бар. Менә Безнең фотолар бик күп. мин менә шул мәсьәлә буенча мастер-класс алырга барам хәзер. Ул теге гади генә гаилә альбомы түгел, фото альбомы түгел, анда ничектер үзенчәлекле итеп ясыйлар бик тә. Менә хәзер шуңа ашыгам мин. Миңа китәргә кирәк инде. Бик шат сезнең белән очрашуыма. Минем үземә дә бик күңелле булды, Алисия. Ярый, сау булыгыз. Рәхмәт Алисия, сезгә дә уңышлар. Безнең Назар нишләми икән? Йоклый икән? Карый әле. Йокламый икән бит, уйнап утыра. Ничек хәлләр, Назар? Зур үстеңме? Зур үстек. Ни яңалыклар сездә? Назар? Алисия, яңалыклар искиткеч муеннан. Назарның бер яшенә бүләк ясадык, әйдә күрсәтәм. Бик шундый эксклюзивный бүләкмәләр. Менә бу китап безнең бала турында. Менә ул китап, Алисия, кара әле. Менә каты тышлы, матур бизәлгән, матур рәсемнәр белән әкиятне үзебез уйлап чыгардык безнең бала турында. Назарга багышлап. Назар төп герое менә бу китап эчендә. Әйтәле менә, иң беренче сезнең фотолар булып әкият яздыгызмы шул фотосурәтләргә карап? Әллә инде киресенчә иң беренче әкият язылып, шуңа инде фотосурәтләрне китереп, төрле декорациялар төшердегезме? Башта әкият яздык. Аннан соң иштелеккә туры китереп инде фотосурәтләрен төшердек. Фотосурәтләрне ничек иттереп булай? Фотосурәтләрен инде декорациялары белән костюмнарны Туры китереп, Назарның сәяхәте дип атала бу китап, әйме? Әйе, рәсемнәрен ясадык карандаш белән. Әллә художник мисың? Художник түгел, мин әзрәк дизайнер. Китапны кайда бастырып чыгардыгыз соң сез? Типографияда бастырдык. Әкиятен кем уйлап чыгарды, Азат? Койсыгыз уйлап чыгаручы сезнең? Әкият язучы әниебез инде ул журналистлар, укытучы. Кара әле, бик шәп идея бит бу, әйме? Каян булай башыгызга килде бу? Менә тиздән минем апаның оныгына 1 яшь тула. Әллә менә шундый китап ясап бүләк итсәк, бу бит инде гомер буена җитә торган, әйме? Зур үскәч тә алып карап, үзе турында алып, әкият укый ала торган дигән сүз, әйме? Әйе. Менә мин сиңа шундый китап ясарга дип тагын әйтсәм, ничек карарсың микән? Ясап бирерсең микән миңа да шулай? Фото сурәтләрен алып килер идем. Юк, алып килергә кирәкми, ләкин ул без әкиятне бит баштан әкиятне язабыз. Аннан соң әкият буенча фотога төшерәбез. Шуңа күрә Сезгә бала кирәк. Әйме, алып килергә? Баланы алып киләсез дә, без аны Киендереп, аның турында әкият язабыз. Туганнар, дуслар бик ошатты бу китапны. Шуңа күрә аннан соң алар өчен дә китапны ясадык. Үзе кичкенә форматта, Кичкенә формат, әйе. Блокнот шикелле генә. Әйе, монда әкият түгел инде, монда шигырь. Бу китап эченә инде уеннар, баш ваткычларны Керттегез, әйме? керттек, әйе. Бала үскәч инде ул Китапны ачып, үзе баш ватып утырачак. әйе. Менә ничек кызык. Баланың үзе уйнап үскән уенчыклары китапта да урын алган. Әйдә, теге якка хәзер менә без дуслар белән бергә иҗат итәбез бит. Әйе. Тагын бер әкият ясыйбыз. Менә безнең монда фотосессия бара хәзер. Бала мушкетер, бала турында әкият яздык.
Хәзер ул мушкетер була. Төп герой. Кечкенә генә үзе. Маркиннар кечкенә улларын тарихка кертә. Александр үзе фотограф. Улының һәрбер хәрәкәтен күзәтеп, сурәткә кертергә җайызлый. Анна кечкенә мушкетерның яраткан уенчыкларын алыштырып кына тора. Еламасын гына, ничек тә төшереп калырга. Елена иҗат итә, әкият яза. Менә шулай ике гаилә бер-берсенә ярдәмләшеп, кечкенә җимешләренең бала вакытын китапка кертә. Төрле юбилей, туган көн чараларына да мондый китап ясап бүләк итсәң, шәп чыгасы икән. Батыр, кызларым, йолдызларым бар минем дип мактанырга яратасыз. Шулар турында бер китап чыгармыйчы булмас инде. Үзем менә мастер-класслардан кайтып киләм. Шу кызларыгызны кайчан күрсәтәсез соң инде? Бик әйбәт, инде ул кызлар турында чынлап та китапта чыгарга булыр, чөнки алар белән бит инде 13 ел шөгыльләнәбез без. Менә безнең ансамбльгә инде 13нче ел китте хәзер. Ул ансамбль безнең Яран гөл дип атала инде, исемен беләсездер инде, Яран гөл. Безнең әбиләребез, әниләребез тәрәз төбендә үстергән бит инде шул матур гөлне, Яран гөлне. Без дә шушы исем белән атарга булдык. Чөнки без бит максат итеп куйдык инде бу ансамбльнең репертуарына безнең борынгы җырларыбызны да алырга, анасын композиторларыбызның әсәрләрен пропагандалауында максат итеп куйдык. Менә шуңа күрә ул безнең Яран гөл, ягъни кешенең күңеленә хуш исләр тарата торган, матур уйлар уята торган Яран гөл бит инде ул чәчәге булай да сәламәтлек өчен файдалы диләр бит инде аны медицинада. Шулай булгачтан да безнең җырларыбызда кешенең сәламәтлегенә, күңеленә бер дару, шифа булып барсын дип без эшлибез инде менә 13 ел буена. Безнең ансамбль инде ул төрле музыка мәктәпләренең укытучыларыннан тора. 10 кеше йөриләр инде. Алар барысы да әлбәттә теге профессионал җырчы булмаса да, анда төрлесе бар. Фортепиано укытучысы да, домра укытучысы да баранда, хор җитәкчеләре баранда, анасын теория укытучылар. Мулаша әйтеп, без инде ничә еллар буена бергәләшеп, бер яхшы коллективка әйләндек, тату коллективка әйләндек. Без инде хәзер концертка әзерләнәбез, безнең бит ел сайын шәһәр музыка укытучыларының традицион концерты була, иҗат концерты була, ул орган залында була февраль айында. Менә шуңа әзерләнәбез, шуңа чыгыш ясарга әзерләнәбез кызларыбыз. Менә бүген дә алар шуңа репетициягә дип килделәр инде. Менә хәзер үзләре белән сезне таныштырып инде. Газиз туган якның, гөлләре танышлары, сач ишмәделәр зәңгәр күк, буз тургай тавышлары. Эй, андамас якларым, балыкларның аклары, киң кыргырның, балыннарның дәшеп торган чаклары. Эй, андамас якларым, балыкларның аклары, киң кыргырның, балыннарның дәшеп торган чаклары. Кызлар, ниһаять, мин Яран гөлләр уртасында, чәчәкләр арасында басып торам. Әйтегез әле, койсыгыз беренчеләрдән булып шушы ансамбльдә? Миндер ул. Мин беренче көннәреннән үк бу ансамбльгә йөрим. Үзем 4нче мәктәптә укытам. Җырны бик сөям. Балаларда да шул мәхәббәтне тәрбияләргә тырышам. Ансамбльгә йөреп, мин үземә рухи азык алам. Җырларга бик яратам. Шәһәрләрдә уздырылган бик күп концертларда катнашабыз, сабантуйларда катнашабыз, каз өмәләрендә берничә тапкыр катнашканыбыз бар. Гаиләм, балам булуына карамастан, ансамбльгә йөрергә вакыт табам. Чөнки хатын-кыз күп кырлы булырга тиеш. Минем музыка яратуым, җырларга яратуым ул нәселдән килә әле. Әнием дә бик җырларга ярата, әбием дә бик җырларга яратадыр. Үзем дә бик яратып бу вокальный ансамбльгә йөрим, бик яратып җырлыйм.
Кызлар барыгыз да шибәрләр, уңганнар, эшегезне дә уңышлыгын алып барасыз. Ә спорт белән шөгыльләнәсезме? Әйе, без спорт белән дә шөгыльләнәбез. Шәһәр күләмендә уздырылган ярышларда катнашабыз. Менә минем дә бүгенге көнем спорт белән башланып киткән иде. Иртә таңнан бүген чаңгыга чыктым. Бик тә яхшы танышымны очраттым. Аннан соң китап ясау буенча мастер-класс алып кайттым. Инде менә хәзер көн ахырында сезнең белән очрашуыма мин бик тә шат. Шундый хуш исле чәчәкләр арасында мин бүген үземнең күңелемә ям алдым.